hürmetli tamaşaçılar. Hazır siz Tatarstan tübekçilerinin yetekçisi Albert Burhanov bilen engemenin ikinci ilişini qararsız. Engememiz devam eder. Мен мына соңғы yıllarda көп işlerге туры келе Көнчыгыш Татарстанда чыннан ошолай кирип чыкты. Көнчыгыш Татарстанның жетекчилери һәм актив төбәкчиләре активныйрак. Мына Казан артына караганда һәм беркимдә түбән төшерәсем килми, ләкин Çünkü tarihi an bu avul kişilerinde, bu rayon kişilerinde üsken bula. Kayber pışmaz rayon yetekçisi bulgan mümkün indi bir taraf. Hele bir kitap çıkargan rayonlar var, çıkarmagan rayonlar var. Özünün avulu turunda yukarı defter kadar kitap çıkarmaganları da var. Mınan diye kitap çıkarganları da var. Türlü şey Мына değil. еракка бармыйк. Мына бу ике китап күрәсезме? Берсе әле без 26-сында сәгать 2-дә Конгресның залында үткәрәбез презентация ике китапның. Берсе мин үзем тәкъдим иттем буларны. Беренчедән бу китап мына сатыш, бу коллективный эш дип әйтергә була. Монда спонсоры да бар, мәсәлән, Sabamalı. Хазипов, мәсәлән, министрның урынбасары сельхоз авыл хуҗалыгы. Аның ярдәм буенча чыккан. Шуннан соң монда җирле менә Гилмиев дигән абый бар, ул хәзер Төләчедә яши. Ул аны башлап җибәрде. Шуннан Габдрахманов ярдәм итә башлады. Шуннан миңа тәкъдим итә. Без анда экспедиция үткәргән Собада 2001-дә, быел да барып, яңадан Bu казып. sallı şimdi bu. Bir Бу avul. әйтергә була, һәр менә Соба районының Сатыш авылы 12-нче гасырда әйтергә була. Анда беренче урын кеше татарлар килеп утырган. Min bir günlerse benim oğlum turunda şimdi film bu. Булыр әле сезнең бит иншалла. Шуннан соң менә бу kitap китап koyuldısın. Менә шушындылар күбрәк булсын дип ме? Аның тарихчылары күбрәк Беләсең, булсын. беренче юнәлештә безнең эшләр булырга тиеш. Беренчедән мин әйтәм, без формалашып, берләшеп, төркемнәргә бәйле конференциялар үткәрдек. Менә мин вообще фәнни эшне алганда, мәсәлән, төбәкне өйрәнгәндә, авылның тарихында беренче этап булырга тиеш. Беренчедән бу булган материалларны җыярга һәм экспедициялар үткәрергә. Төбәкчеләрне анда укучыларны җыярга бергә. Узган елда булды мы андый хәлләр? Ел сайын булып тора безнең, ел сайын эш бара. Кайбер районнарда. Менә әле күптән түгел без Лениногорск районында Сарабик авылында икенче тапкыр мәктәптә конференция үткәрдек. Анда безнең чит илләрдән килде, Төркменстаннан, Таҗикстаннан кешеләр килде. Әле Төркиядә шушы Сарабикыл кешеләре яши. Әби авыл шуннан чыккан бит. Шул Әби авыл, исеме ул. Аның тарихы бик кызык инде, ул аны күп нәрсәсен сөйләргә була, чөнки менә мин карап чыктым Уртаза яшәгәндә Карабик авыл дип әйтәбез. Монда Сарабик авыл, Сары дигән сүзләр. Ул менә Карабик авыл дип әйтәбез Уртазиядәге, мәсәлән, Амударияда яшәүче халык, алар Мангышлактан чыккан. Аларның киемнәрендә сары төсле әйберләр, әбиләр кия, бабайлар да. Монда да карайсың Сарабик авыл. Булай гына түгел, бу тарихи Алтын Нурдан чыккан тамыр дип әйтергә була бу авылда. Менә бу авылдан чыккан төрле кешеләр, Алтынбаев сезгә таныш, Бурганов Агдас Хусайнович һәм башка бик зур кешеләр ул авылдан чыккан. Менә икенче тапкыр моны гади генә директор мәктәпнең җитәкчесенең тәкъдиме буенча мин барып бер нәрсә югый, менә конгресска рәхмәт, алар безгә бирделәр китаплар бүләккә һәм башка, без аларны матур итеп кенә конференция үткәрдек. Азатлык радиосында эшләйде Хайретдин Садык дигән шул Әби авылыннан чыккан кеше Төркиядән. Ул әйтәдер, минем бабаларым Сарабикылдан дип. Бик Менә бик көнләшүемне тагы әйтим. Менә мин үзем Башкортстанның Бишбүләк районыннан, Дүсән авылы, Айыт авылында укыдым. Безнең авыллар 260 ел элек хәзерге Сарман районы, Сарсаз Текермән авылыннан чыкканнар дип әйтәләр. Әле Сарсаздан да безгә бару юк, без дә Сарманга барабыз юк, ләкин безнең тарихыбыз бар. Шунда 260 ел ул күптә түгел бит әле. Димәк, моны бит кемдер язарга тиеш. Марсель Әхмәтҗанов язды, кайбер тарихчылар, шундый биографик саннар гына бар. Детальләр юк, тарихыбыз юк. Ә бит бу татар халкының тарихы. 12 авыл киткән шушы Минзәлә языннан сар. Инде хәр шушылар Миякәгә барып, Айдар Галимов та, Айдар Халим да, минем якташым Фатих Кәрим дә шул яктан чыккан булып чыккан. Мөмкин, мин беләсме, былтыр һәм 2015 елда Сарман районында экспедиция алып бардым, археология һәм кабер ташларын өйрәнүдә. Бик менә ул район вообще өйрәнелмәгән дип әйтергә була. Бер елда гына мин 15-кә якын археология һәйкәлләрен таптым, истәлекләрне. Бер 30-га якын ташны өйрәндек. Менә мин кичкенә генә брошюрка чыгарам Сарман. Шул брошюрканы язганда бер ягыннан археология, кабер ташлары һәм булган башка мәгълүматларны, архитектура һәйкәлләрен җыйдым. Һәм бер кызык нәрсә, архивларны караганда күп нәрсәне карам. Сарман районының чынлап Башкортстан тарафына бер 30-га якын авыл киткән, күчеп анда. Мин аны карадым. Но бит үзегез карагыз, Сарманга бит халык тоже килеп утырган Казан артыннан. Мәсәлән, без менә карыйбыз. Мин белмим, мин әллә Оршагынан да дип әйтәләр. Хайзда Айдулла әйтә, минем еракта бара кирәк. Мәсәлән, Болгар чорында һәм Алтын Урда хәтта чорында мин типтәр, ләкин әйтәр мин
Ул рәхәйл ягыннан булсам ул шәр булып чыгам инде. Юк, типтер бит кушылган анда, типтер кем генә ягында. Анда татары да бар, анда ногай да бар, анда удмурты да бар. Әллә куртаю микән беләсе килә бит. Балалар да белсен иде. Ул менә сословие темасы бик проблемный инде. Сез беләсез инде, монда сез миңа әйтеп битергә булмады күп нәрсәне. Хәзер кыска гына әйтәм. Менә башка Татарстанның көнчыгыш районнарын һәм Башкортстанның көнбатыш районын өйрәнгәндә без бер проблеманы күтәрергә тиешбез. Ул мәсьәләне. Мәсәлән, без һәр вакыт менә башкорт галимнәре сословие мәсьәләсен аларда милләткә әйләндереп җибәрәләр. 17-нче, 18-нче, 19-нчы гасырда сословиелар булганда татар Үземнең сословиемне дә, милләтемне дә яхшы беләм. Башкорт белсәгез дә рәхмәт. Башкорт мишәр гаскәре булган. Шулар хезмәт дәүләткә хезмәт иткән өчен җир алганнар. Шуның кемгә җирне биргәндә как представитель башкорт гаскәренә дип. Шуны хата итеп күп галимнәр моны башкорт дип язалар. Ул дөрес түгел, анда бит конкретно карар кирәк. Аның күбесе мишәр булган. Халык санын алганда да димәк авылның тарихын бездә белергә тиеш, әлбәт. Типтер булган, анда булган кыргыз кайсакларда, то есть казакларда. Мәсәлән, карале. Башкортта булган. Халык санын алганда башка, мәсәлән, Уфадан телевидение килеп сөйләргән, сезнең тарихы шулай дикән. Алар сөйләсен, аларның хакы бар, ләкин без үзебездә өйрәнергә һәм үзебезнең тарихыбызны үзебез белеп, үзебез аңлатырга тиеш эшләребез. Дөрес әйтәм, сез. Мин беләсезме, безнең Казанда, безнең галимнәр дә, күп кешеләр дә әле аңлап бетмиләр көнчыгыш Татарстанның ролен. Без аннан нефть бөтен байлыкны алабыз көнчыгыш. Ләкин культура мәсьәләсе буенча игътибар җитми ул якка. Мин анда эшли башладым. Без менә Казан галимнәре күбесе анда экспедициялар юк. Анда башкорт галимнәре килә Башкортстаннан, Уфадан. Алар эшлиләр, күрсәтергә тырышалар. Менә күптән түгел генә безнең проблема килеп чыкты әйтәләр. Менә бу безнең былай дип, менә Актанышта сез башкортларның вәкилләре килеп, казаклар куя башладылар һәйкәлләр, үзләренең старосталарын, әле Сорманда да шул булган, әле ул булган Мөслим районында да шул хәл, милли тамакта куялар. Ну бездә бит анда барырга тиешбез, күрергә тиешбез. Мин каршы түгел, куйсыннар, ләкин өч телдә куярга кирәк. Татар телендә, рус телендә, ну кирәксә башка. Төбәкчеләр дә, галимнәр дә күп эшне эшлиләр, ләкин безнең аларның берләшү, без белмибез, кем нәрсә эшли. Менә шуны берләштереп безгә белергә кирәк. Менә мин әйтәм, тарихны, авылны өйрәнгәндә безгә комплекс эшләр алып барырга тиеш. Беренче ягыннан безнең менә күп китаплар чыга, менә бу китаплар нигә бай булып чыкты? Элек язган безнең китапларда борынгы чорлар юк. Мәсәлән, без күбрәк язабыз яки совет чоры, яки 18нче гасырдан гына башлап архивлар булганда. Әлегрәк менә безнең минем коллегалар да кайсылар һәр Казан артын өйрәнделәр, Арча тарафында. Әйтә башлыйлар, 16нчы гасырга кадәр материал юк. Чөнки казу эшләре бик аз эшләнгән. Ләкин кайсы вакытта без аны эшләдек, менә Арча, Иске Казан һәм башка, ләкин ул материалны тарихчылар белми, археологларның материалларын. Менә шуның өчен без комплекс эшләргә тиешбез. Беренчедән без археология истәлекләрен, һәйкәлләрен өйрәнергә тиешбез. Икенчедән без кабер ташлар югалып бара, ел саен аларны фиксировать итәргә, язмаларын өйрәнергә, тамгаларын өйрәнергә. Өченчедән безгә кирәк сакланган архитектура һәйкәлләрен. Дүртенчедән авылда, мәсәлән, мәдрәсәләр, мәчетләр, җимерек менә әле күптән түгел Мөслим районына барып кайттым, анда Чакмак авылында бик борынгы дип әйтәм, 18-19 гасыр объектлары бар. Бәрәкә Ютаз районы Бәрәкә авылында безнең композитор Губайдуллинның ата-бабалары шуннан чыккан, анда сакланган элекке мәдрәсәләр. Шуннан Кукмарага барыз, Мәчкәр авылында, анда сакланган 18нче гасырның үтәмешләр салган һәйкәлләр. Аларында кирәк. Дүртенчесе әйтергә кирәк, менә Сарман районын сез искә алдыгыз. Сарманда бик матур сакланган, әле анда шведларда эшләгән Полтавадагы әсир алынган кешеләр. Анда рудниклар бар, бакыр базлары. Мәсәлән, ул бакыр базлары Кукмара тарафына, Саба тарафына караганда, шуннан киттек Минзелә тарафына, Сарман тарафына, Мөслим тарафына, Азнакай тарафына и Уралга кадәр бара. Без аны өйрәнмәгәнбез. Безгә әйтәләр, татарлар русларга килгәнче металлын эшкәртмәгәннәр. Юк, эшкәрткәнбез. 16нчы гасырга кадәр дә, шуннан да без эшләгәнбез. Мөмкин безгә уже 16нчы гасырдан рөхсәт бирмәгәннәр корал эшләргә, ләкин без халык ата-бабалар эшләп барганнар, тимерне эшкәрткәннәр, ювелир эшләрне алып барганнар. Менә бу комплексны караганда һәм бу менә 4 нәрсәне әйттем, 4 юнәлешне. Шуннан соң без архив материалларын өйрәнергә кирәк.
Потом авылларда, күп авылларда безнең сакланган, табылган әйберләр, мәсәлән, археология һәм этнография әйберләре бар. Аларны да өйрәнергә. Әле генә барып кайттым күптән түгел Азнакай районына Сарлы, миңа анда хат килде интернеттан. Тапканнар, мин бүген алмадым инде, белмәдем бит. 13-14 гасырның Алтын Урда чорындагы көмештән эшләнгән көзге. Менә шундыйрак төр көзге. Аның артында бик ювелирно эшләнгән 2 балык. Менә улар уйлап карыйк. Без әйтәбез күбесе 16 гасырга кадәр килгәнче руслар килгәнче бу якларда Көнчыгыш Татарстанда дикое поле булган. Яки халык яшәмәгән. Юк, дөрес түгел. Азнакай тарафында, Ак буенда дип әйтик, менә Башкортстан тарафы, Татарстан тарафы, Оренбургка кадәр. Анда елгада сәүдә булып торган, кичкенәме зурмы авылларда булып торган, шәһәрләрдә булган. Анда бер яктан бал тотканнар, бал җыйганнар умарта. Икенчедән урманда эшләгәннәр, җир эшкәрткәннәр, мал тотканнар, сәүдәдә булган. Сибир аркылы, Орта Азия аркылы Казан тарафына сәүдә иткәннәр. Шул менә көмеш акчалар һәм көзгеләр менә ювелир әйберләр алар күрсәтә. Мәсәлән, менә мин былтыр гына Чирмешән районында таптым китеге генә инде кичкенә генә кисәге көзгенең. Анда бер балык эшләнгән. Амында 2 балык. Хәзерге Саратов шәһәрен караганда, элекке Алтын Урда чорындагы Үкек шәһәре, анда аның хәзерге гербында караганда 3 балык. Менә ул тарихи традиция. Альберт әфәнде, шулай итеп без шушы әңгәмәне тамамлыйбыз. Дуслар, күрәсезме, Альберт Борһанов әйтә, археолог, тарихчы, бөтен Татарстанның төбәкчеләре советының җитәкчесе, һәр авылда менә шундый көзге булырга мөмкин, тарих көзгесе. Һәм ул көзгедә безнең бата-бабаларыбызның, авылыбызның тарихы язылган, моны эзләргә, булганын укырга, карарга, чистартырга, яктыртырга, китапларда, тапшыруларда чыгарырга кирәк. Шулай итеп, без инде бу апрель башында булачак конференцияны, корылтайны башлап җибәрдек хәзергә. Әле аңа кадәр тагы вакыт бар, тагы аңлаштырып торабыз. Хәзергә саубуллашып торабыз. Сезнең каршыгызда төбәкчеләр турында әңгәмә яңгырады. Рәхмәт.